Занятие 4. На 4 занятии вы узнаете, как задать вопрос действия, попросить, приказать, как использовать формы прошедших времен, как использовать в татарском языке наречия времени и места, как образовывать порядковые числительные. Научитесь говорить о погоде, высказывать уверенность или неуверенность в сказанном. Син нишлисен, мин уким. Что ты делаешь? Я читаю. Буген без укибыз. Сегодня мы учимся. Киша без укамадык. Вчера мы не учились. Син шлисенме? Yok, мин уким. Ты работаешь? Нет, я учусь. Киша син нишлядың? Киша мин китап укыдым. Что ты вчера делал? Вчера я читал книгу. Ул киша кинога бардымы? Он вчера ходил в кино? Yok, киша ул кинога бармады. Нет, он вчера не ходил в кино. Бара, барды. Укый, укыды. Яза, язды. Идет, ходил. Читает, читал. Пишет, писал. Бармый, бармады. Укымый, укымады. Язмый, язмады. Не идет, не ходил. Не читает, не читал. Не пишет, не писал. Буген солкын. Сегодня холодно. Кишәдә солкын булды. Вчера тоже было холодно. Буген жылымы? Yok, буген солкын. А кишә жылы булды. Сегодня тепло? Нет, сегодня холодно. А вчера было тепло. Киша, мин аңа хат яздым. Буген ул хатны укый. Вчера я ему написал письмо. Сегодня он читает это письмо. Мин аңа хат яздым, ул аны укымады. Я ему написал письмо, он его не прочитал. Үткән атнада солкын булды. На прошлой неделе было холодно. Бу атнада көннәр жылы. На этой неделе теплые дни. Буген салкынмы? Юк, буген бик салкын түгел. Ә кичә салкын булды. Сегодня холодно? Нет, сегодня не очень холодно. А вчера было холодно. Иртә белән салкын булды. Кичкә жылытты. Утром было холодно. К вечеру потеплело. А теперь прослушайте эти татарские словосочетания и предложения без перевода, повторяя их за диктором. Постарайтесь их понять. Син нишлисен, мин уким. Буген без укыйбыз. Кичә без укымадык. Син эшлисеңме? Юк, мин укыйм. Кичә син нишләдең? Кичә мин китап укыдым. Ул кичә кинога бардымы? Юк, кичә ул кинога бармады. Бара, барды. Укый, укыды. Яза, язды. Бармый, бармады. Укымый, укымады. Язмый, язмады. Буген салкын. Кичәдә салкын булды. Буген жылымы? Yok, буген салкын.
кичә җылы булды. Кичә мин аңа хат яздым. Бүген ул хатны укый. Мин аңа хат яздым, ул аны укымады. Үткән атнада салкын булды. Бу атнада көннәр җылы. Бүген салкынмы? Юк, бүген бик салкын түгел, кичә салкын булды. Иртә белән салкын булды, кичкә җылытты. Прослушайте контрольный текст. Повторяйте за диктором и поймите. Иртә белән син сәгать ничәдә ашыйсың? Иртән мин 7дә ашыйм. Син көндезге ашны кайчан ашыйсың? Мин институттан сәгать 2дә кайтам һәм көндезге ашны ашыйм. Иртә белән минем әнием сәгать 6да тора. Аннары ул безне уята. Сәгать 7дә без иртәнге ашны ашыйбыз. Без ашыйбыз да институтка китәбез. Көндезге сәгать 2дә мин институттан кайтам. Әти дә, әни дә, абый да көндезге ашны ашханәдә ашыйлар. Без Асия белән икәү генә өйдә булабыз. Кичке сәгать 7дә без гаиләбез белән бергә өстәл артына кичке аш ашарга утырабыз. Үткән атнада алар Мәскәүгә бардылар. На прошлой неделе они ездили в Москву. Кичә көн салкын булдымы? Әйе, бик салкын булды. Вчера был холодный день? Да, вчера был холодный день. Дүшәмбе, сишәмбе, чәршәмбе, пәнҗешәмбе, җомга, шимбә, якшәмбе, понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье. Кичә, бүген, дүшәмбе, сишәмбе, чәршәмбе, пәнҗешәмбе, җомга, шимбә, якшәмбе, һава торышы. Вчера, сегодня, понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье. Погода. Җылы, салкын. Үткән. Теплый, холодный. Прошлый. Яза, язды. Эшли, эшләде. Керә, керде. Чыга, чыкты. Җылыта, җылытты. Ашый, ашады. Утырабыз, утырдык. Пишет, писал. Работает, работал. Ходит, вошел. Выходит, вышел. Теплеет, потеплело. Ест, поел. Сидит, сел.